Әмирханның эшләпәсе шулай ук сезне сакландырыр дип уйлыйм. Ә инде куяннар шигырь төшерелгән күлмәкләре ул инде беркемдә битагат калмый. Күпме дәрәҗәдә 5-6 өлкәдә гаҗәеп зитни эш башлаган, калдырган һәм аның кыйммәте бүген дә югалмаган. Ул әдип буларак яңа башлангычларга нигезләнгән. Журналист буларак, мәгърифәтче һәм публицист буларак ул чыгарган Әл-Ислах яисә башка журналлар бүгенге көндә дә сокланып укыла һәм аның әлеге әсәрләре бүгенге укучыга да таяныч нигез булып тора. Нигездә 20-нче гасыр башында үзе исән вакытында нәшер иткән китапларны күрәсез. Менә аларны бездә күргән. Татар әдәбиятының төрле юнәлешләрендә тәҗрибәләр үткәргән, экспериментлар үткәргән язучы, драматург буларак белә идек. Ә менә бу томнарда Фатих Әмирхан журналист, публицист һәм сәясәтче, иҗтимагый эшлекле буларак күренә. Аның шул кадәр зур эрудицияле, интеллектуал булуы, аның татар дөньясын, рус дөньясы белән генә түгел, ә бәлки Европа илләре, башка дөньялар белән чагыштырып, менә аңа үсеш юлларын күрсәтә алган, әлеге татар дөньясының үсеш тәгълиматын бирә алган олы фикер иясе булуы күренә. Театр куеп жүргән чагындагы фото сурәте. Менә бу Әмирханның беренче шигыренә бәйле фотолар.